Хайырлы көн безнең яраткан хөрмәтле тамашачыларыбыз. Татарстан 24 телеканалында турдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Бала чакта бар бездә яратып укыган Ялкын журналы 100 еллык юбилеен бәйрәм итә. Татар яшьләрен милли рухта тәрбияләүче, алар белән бер дулкында яшәүче журнал бүген ни хәлләрдә яшәп ята? Хәзер белербез, чөнки кунагыбыз журналның баш мөхәррире Илназ Фазуллин. Хәерле көн, исәнмесез, хуш килдегез. Хәерле көннәр, хөрмәтле караучылар, Гөлүсә, исәнмесез. Сезне студиябызда күрергә без бик шат, без бик зур рәхмәт килгәнегез өчен һәм бигрәк тә инде шундый матур сәбәп белән шулай бит. Чынлап та 100 еллык вакыйга инде, ул юбилей, ул инде безнең көткән көнебез. Гәрчә безнең рәсми рәвештә туган көнебез мартта булса да, без аны ел дәвамында барыбер гел искә алып киләбез, төрле вак дип әйтгәндә чаралар үткәреп торабыз, очрашулар үткәреп торабыз. Һәм менә узакламый инде безнең иң зур масштаблы чарабыз көтелә. Еллар буе көтеп алынган чара шулай бит. Һәм минем тамашачылар колагына тагын бер кат искәртеп узасым килә. Безнең тапшыруыбыз турдан-туры эфирда бара. Әгәр сезнең кунагыбызга сорауларыгыз бар икән, безгә шалтыратыгыз. Студиябызның телефон номерларын сез хәзерге вакытта экраннарда күрәсез. Менә миңа калса, инде әңгәмәбезгә күчкәнче башта сюжет карап үтсәк бик урынлы булыр, чөнки ул Ялкын журналының тарихы турында булыр. Игътибар экранга. Ялкын журналы 1924 елдан бирле нәшер ителүче, мәктәп яшендәге балалар һәм үсмерләр өчен һәр ай сайын дөнья күрүче басма. Моннан төгәл 100 ел элек Татарстан газетасында Муса Җәлилнең яшүсмерләр өчен журнал чыгарырга кирәклеге турында мәкаләсе басылып чыга. Озакламый Мәскәүдә кечкенә иптәшләр журналының беренче саны дөнья күрә. Басма берничә тапкыр атамасын, мөхәррирләрен, хәтта язу графикасын да үзгәртә. Ләкин сайлаган юлына тугры кала, яшь буынга хезмәт итә. Бүген Ялкын басма матбугат чарасы гына түгел, ул мультимедиа форматлы журнал. Блогерлар белән тыгыз элемтәдә тора, балалар коллегиясе белән төрле очрашулар оештыра. Студиябезнең бүгенге кунагы Илназ Фазуллин 2017 елдан бирле Ялкынны җитәкли. Баш мөхәррире буларак журналның һәр нокта өтере өчен янып көеп яши. Менә шундый сюжет. Илназ әфәнде, менә мин шундый бер мәгълүматкә тап булган идем, сез үзегез дә Ялкын журналын укып үскәнсез икән, шулай бит. Һәм авылыгызда иң беренчеләрдән булып, әлеге журнал нәкъ менә сезнең кулыгызга килеп кергән, инде бу язмыштыр дип әйтергә кирәк, шулай бит. Бүген исә әлеге журналга 100 яшь. Менә хәзерге вакытта журналның кыйбласы нинди? Чынлап та Ялкын инде минем балачактан яраткан журнал, дөрес әйтәсез. Мен искәртеп кенә киләсем килә, почтада эшләде минем әни, һәм почта таратуда мин дә катнашайм, һәм авылга килгән иң беренче бөтен матбугат чарасы минем кулаша үтә. Шуңа күрә Ялкын иң беренче минем кулга керә, һәм мин белән танышып чыга идем. Ул вакытта да һәм бүген дә Ялкынның кыйбласы ул үзгәрмәде. Безнең төп максатыбыз, төп миссиябыз ул татар рухлы, татар жанлы үсмерләрне шәхес буларак тәрбияләү. Алар инде әлбәттә Ялкын ул журнал булганга күрә күбесе әйтергә мөмкин журналист әзерлисез дип, ләкин юк. Күпчелеге безнең Ялкынның актив укучылары бәлки журналистик белән кызыксынучылардыр, ләкин без инде җәмгыятьнең төрле өлкәләрен кулашларга тырышабыз, яшьләргә, менә үсмерләргә иң кызыклы темалар барысы да яктыртыла. Ялкын ул үсмерләрнең дусты, әти-әниләр белән, дуслар белән фикерләшергә курыккан темаларны күтәрүче, шул ук вакытта башка җирдән таба алмаган ярдәмне алучы, бирүче, психологик ярдәм белән кызыксынучылар безнең бик күп шул темаларга язучы, яза торган басма матбугат. Менә эштәлегенә килгәндә, белүемчә инде элегрәк анда басма матбугат дип әйтүем ялгыш булды. Әдәби әсәрләргә басым ясалган булган. Менә бүгенге көндә әдәби әсәрләргә урын бармы? Дөрес, ул инде чору белән шулай үзгәрүчән булган. Мәсәлән, элегрәк чорларда 50-нче, 60-нче, 70-нче, хәтта 90-нчы елга дип әйтегез, 90-нчы еллар ахырына кадәр журналның баш мөхәррирләре язучылар булган. Ләбиба Ихсанова, Җавад Тәрҗеманов, Роза Туфитулова.
Алар инде әлбәттә язучы булганга күрә, аларның инде эштәлеген әдәбият белән тулыландыру ул нормаль күренеш булгандыр. Инде безнең мәсәлән, без карап чыктык бөтен элеккеге саннарны. Ярты журнал, журналның яртысыннан артыгы ул әдәби әсәрләр белән тулган. Анда татар әдәбияты да бар, чит ил классикларының татарчага тәрҗемәләре дә бар. Инде менә шул 90-нчы еллар ахырында инде җәмгыятьтә үзгәрешләр барлыкка килгәч, интернет кергәч дип әйтик инде, социалистик идеялар югалгач, коммунизм югалгач дип әйтик инде торгынлык чорлары уза башлагач, шикләр, ирекләр ачыла. Шуңа күрә инде ялкын ул күбрәк публицистикага басым ясый башлый. Һәм шул чорларда балалар редколлегиясе барлыкка килә. Балалар редколлегиясе ул актив яшь журналистлардан торган төркем. Иң актив авторлар дип әйтик инде. Чөнки журнал балалар үсмерләр өчен кызыклы булсын өчен ул аларга кирәкле актуаль темалар яктыртырга тиеш. Аны әлбәттә балалар үзләреннән тыш без өлкәннәр белеп бетерергә мөмкин түгелбез. Шуңа безнең бүген дә ул балалар коллегиясе эшләп килә. Актив авторларыбыз ул. Һәм эштәлеге дә төрле җәмгыятьнең тормышның төрле өлкәләрен кулашлый. Ул мәктәп тормышы да, ул дуслар белән мөнәсәбәтләр, ул әти-әни белән әлбәттә мәдәният та бар, әдәбият та әлбәттә бар. Совет заманы белән чагыштырганда күпкә кимерәк, ләкин безнең максатыбыз барыбер иҗат мәйданы булдыру. Ул журналист буларак үзен сынаган авторларга һәм язучы, шагыйрь, рәссам буларак үзен сынарга теләгән һәркемгә без ачык. Алар журналның 80-гә якын процент материаллар ул нәкъ яшь авторларның иҗат җимешләре. Иллюстрациялар, рәсемнәр, комикслар, әлбәттә инде журналистик язмалар, шигырьләр чыга безнең, хикәяләр чыга. Без әнә шундый яңалык кертеп җибәрдек, яңа формат дип әйтик инде. Гел хәзер бит әйтәбез бит инде, яратабыз, укымыйлар дип. Озын текстларны укымыйлар дип. Мәдәниятне күрсәтергә кирәк, аңлатырга кирәк. Шуның өчен без әдәби әсәрләрне кыскартып комикс рәвешендә бирә башладык. Ягъни ул инде кызыклы сюжет, шул вакытта инде әдәби әсәрнең эштәлеге дә бирелә. Шактый уңышлы кирип китте. Менә бит нинди алымшылы бит. Ондан соң менә минем тагын сорыйсым килә. Элегрәк бит инде редакциягә җылы хатлар да яза торганнар иде, шулай бит. Бүгенге көндә хат язучылар бармы соң? Элегрәк чынлап та сөйлиләр, безнең ветераннарыбыз, без көн саен кучак хат ала торган идек дип. Һәм аларга әле махсус бүлек булган, хатлар бүлеге, һәрберсенә җавап язып утырганнар. Улпат, әдипләр, язучылар, әйткәнчә ул вакытларда язучылар эшләгәннәр. Күпчелек редакция хезмәткәрләре язучылар булган. Шуның өчен балага шундый шәхестән хат килеп төшү әлбәттә инде зур сөенеч, шатлык булган. Бүген кызганычкамы, бәхеткәме әйтеп булмый, бүген инде ул хат язу культурасы без өйрәнгән почтага барып, хат конвертка салып, андый культура ул юк дип әйтергә мөмкин инде. Әзен күпме бар, ләкин ул юк. Безгә онлайн рәвештә хатлар килә. Хатларның эштәлеге традицион инде ул иҗат җимешләрен җибәрәләр. Ниндер иҗат төркемнәре мәктәпләрдән, айрым укучылар, язучылар үзләренең әсәрләрен инде хәзер безгә онлайн рәвештә җибәрәләр. Ул почтага килә, безнең аккаунтларыбызның социаль челтәрдәге аккаунтларга килә. Шундый коммуникация теге бик популяр сүз бит обратная связь дип әйтәбез бит инде. Укучы белән аралашу ул безнең бар, элемтә бар. Яки бар тик ул хәзер онлайн форматта. Хатлар бар, шөкер. Ләкин ул хатлар үзләренең җылылыкларын югалтмый торганнардыр, шулай бит, шулай ук кадерлеләрдер. Менә мин әле үземдә хәтерлим, кичкенә вакытта нинди дә булса да газета, журналга үземнең язган шигырьләремне, мәкаләләремне җибәрә идем һәм алар инде берәр айдан соңмы, икешәр айдан соңмы барбер басылып чыгалар иде һәм бушыннан да бала күңелендә миңа калса иң кадерле, рәхәт бер хатирә булып кирип кала торгандыр. Әлбәттә шулай. Менә безнең архивта конвертларда сакланды шул замандагы 60-70 еллардагы ялкын логотипы куелган, ялкынның махсус конвертлары бар. Ул зур форматта, кичкенә форматта да без инде аларны өйрәнеп, кызыксынып, тагын тарихны искә төшереп, шул җылылыкны тоябыз. Чынлап та иҗат белән шөгыльләнгән балага иң беренче карьерасында дип әйтгәндә инде
дәрт бирүче җылы сүзләр ишетелсә, ул аның өчен инде беренчедән кадерле минутлар булып искә калачак, икенчедән инде алга таба шушы юнәлештә эшләргә дәрт алачак ул. Этәргеч була шулай. Этәргеч булып тора. Безнең әлеге менә әйткәнчә коммуникацияны, элемтәне без инде бүген онлайн форматта алып бара тырышабыз. Безнең аерым төркемнәребез бар. Мессенджерларда дип әйтгәндә анда тупланган төркем. Алар тиз арада нәрсәләр фикерләшәсе булса, инде хәбәр җиткәсе булса, үзебезнең актив укучылар турында сүз бара инде. Без шул минутта ук онлайн рәвештә аралаша алабыз. Ул яктан замананың мөмкинлекләре шактый кулай, уңышлы. Тик менә барыбер басма матбугатның күңел җылысы инде ул башка төрле. Мин әйтеп китер идем, без бүген журнал гына чыгарып калмыйбыз, әле шул интернет форматларда да эш алып барабыз. Шулай да барыбер басма матбугатның менә үзенчәлеге, аның типографиядан чыккач кулга алып, шул исләрен сизеп, тоеп, карап шулай бит рәхәтләнеп. Һәр хәрефен тагын бер укып чыгып, ләззәт китерә ул процесс. Аның үзенең бер vibe дип әйтәбез инде, аның үзенең бер мөхите бар инде, үзенең бер рәхәтле ләззәте бар. Аннан соң бит әле сезнең бик кызыклы бер проектыгыз бар. Ул шәп блогер дип атала шулай бит. Менә аның хакында да сөйләп үтсәгез иде. Менә бу сезгә нәрсә бирә? Блогерлык ул үсмерләрнең бүген иң кызыксындырган, иң актуаль юнәлеше дип әйтсәм, ялгышмам дип уйлыйм инде мин. Беләбез, сер түгел, хәтта безнең дә кулда һәр вакытта телефон, инде балаларда, үсмерләрдә ул бигрәк тә 24 сәгать буе кулдан төшмәскә мөмкин. Һаман бит инде без бәхәсләшәбез, балаларны телефоннан аерырган, ул юкмы дигән фикер бар инде, шул юнәлештә бәхәс Мәңгелек сорау шулай бит. Biz инде тәкъдим итәбез, ул телефонны тартып алганчы, телефонда файдалы, кирәкле эштәлек булдыру. Блогерлар белән кызыксынгач, әйдәгез без блогерлар белән шулай дуслашык, бигрәк тә татар блогерлары белән һәм шул юнәлешне үстерик. Татар телендә кызыклы, сыйфатлы һәм заманча контент тудыру өчен без дә күпмедер күләмдә үзебезнең өлешебезне кертә алабыз дигән фикердән туган проект бу. Шәп блогер, аның асылы бик гади, иң яхшы блогерларны беренчедән туплау, бүген көндә инде булганнан, икенчедән инде алар мисалында, алар үрнәгендә яңа блогерларга да бер мотивация, этәргеч тудыру, булдыру, өйрәтү. Яшь блогерлар, мәсәлән, шактый бит балалар кемдер карап кына бара, кемдер блогер буласы килә, сөйләшеп карасы килә. Менә аларга күпмедер күләмдә ярдәм итү. Ул безнең 3-4 ел элек барлыкка килгән иде, әле TikTok эшләгәндә дип әйтик инде. Шуннан соң күчә социаль челтәрләрнең урыннарын алмаштырдык инде без. Бүген узган ел без шәп блогерның юнәлешен этника белән бәйләгән идек. Төрле милләт блогерларын җыеп, алар мастер-класслар оештырып, дәресләр үткәреп, этника юнәлешендәге блогерларны үстерүгә басым ясалды. Быелгы проектыбыз шулай дәвам итә ул проект. Монда инде без татар блогерларын тагын да ныграк, активрак тупларга һәм үзенә күрә зур матур сүз белән әйтәм, продюсерлык үзәге дә булдыру күздә тотыла. Аның өчен безнең мөмкинлекләр бар, студиялар ачтык, блогерлар килеп эшләргә, видео төшерергә, мастер-класслар оештырырга, очрашулар оештырырга мөмкинлекләребез бар, шөкер. Аның менә чарабызны уздыргач, юбилей чарасын, аның белән ныграк, активрак тотынырбыз дип ниятлибез. Менә бит ничә юнәлештә эш алып барасыз. Шулай да менә Ялкын журналы игътибар үзәгеннән читләшер дип уйламыйсызмы? Юк, чөнки Ялкын инде ул менә 100 ел яшәгәч, Алла бирса, әле ул тагын 200 елда яшәр дип уйлыйм. Әле күбрәк тә яшәр, шулай бит. 200 әле ул икенче бер баскыч кына, аннары алга таба да яшәячәк. Ул бер-берсенә кушыламы дип уйлыйм, чөнки басма матбугатның үз укучысы бар, әйткәнчә, аның рәхәтен, ләззәтен тоя торган, күңел биреп эшли торган һәм укый торган укучыларыбыз безнең әле бардыр дип уйлыйм. Сүздә юк, теге заманнар белән чагыштырганда язылучыларыбыз күпкә кимерәк, ләкин шулай да алар бар һәм алар өчен ул бу журнал, Алла бирса, элиталы бер продукт дип әйтегән товар булып торачак. Аны һәркем ай сайын килә торган, көтеп алынган кунак буларак зарыгып көтеп торачак.
эчтәлеге без яңартканнан яңартабыз, эчтәлеген кызыклы форматта кертергә тырышабыз. Шуңа күрә укучыларыбыз булыр дип уйлыйм. Сакланыр һәм артыр да дигән өмет бар. Алла бирсә. Мультимедиа формат ул инде аерым юнәлеш, ансы инде видео контент, ансы инде аның блогерлар белән эшчәнлек, YouTube'тагы башка төрле проектлар. Анда да үсмерләр катнаша, анда да төп геройлар үсмерләр, алып баручы сыйфатындамы, кунак рәвешендәме, кем үзен ничек сынарга тели. Һәм менә ул бу дөнья ул үсмерләр дөньясы. Ялкын аны берләштереп торган шушы үсмерләрнең кызыксынуларын, төрле проектларын, төрле форматтагы проектларын тормышка ашырырга теләгән авторларны бергә җыйнап тора торган бер үзәк буларак кабул ителәчәк һәм ителсен иде дигән теләгем бар минем. Менә шуннан да сезнең инде төрле юнәлешләрдә дә эшләр алып барасыз. Шулай бит инде бик күп чараларда оештырып торасыз. Менә шуларның берсе ялкын атналыгы дип аталды. Ул ялгышмасам кыш айларында булып бездә шулай бит. Менә безнең хәбәрчебез дә әлеге чарада булып кайтты. Хәзер әйдәк шул хакта сюжет карап үтик әле. Игътибар экранга. Күптән түгел Ялкын журналы 100 еллык юбилее уңаеннан Ялкын атналыгы оештырган иде. Анда төшү төркемебез белән без дә катнаштык. Ялкынлы кызларның ялкынлы фикерләрен тыңладык. Ялкында нәкъ менә минем өчен зур мөмкинлекләр ачылды. Моңарчы мин бераз уяла торган, театрал студентка булсам, хәзер инде мин язарга ярата торган, төшергә ярата торган креатив идеяларым булган журналист дисәм дә була инде. Ишекләр ачты дидем бит. Язу сызудан тыш, без әле бирдә видеопроектларда да катнашабыз, төрле яңа әйберләр уйлап чыгарабыз. Шуның өчен дә ялкын ул инде тормышта зур роль уйный дип әйтә алам. Беренче шигырьләрем ялкында чыкты. Редакциядә без инде гел кызлар гына дисәм дә була торгандыр. Һәм без барыбыз да бер гаилә кебек, бергә эшлибез, бергә буш вакытта да бер вакытларны үткәрәбез, бергә иҗат итәбез. Һәм бу бик кадерле. Ялкын журналының юбилейна багышланган чаралар дәвам итә. Чираттагысы булса кирәк иң масштаблысы – балаларны яклау көненә билгеләнгән. Редакция Кремль территориясен бала чак шәһәрчегенә әверелдерергә вәгъдә итә. Миңа калса, моны үз күзләрең белән барып күрү кирәк. Инде шуннан да бу тарихи вакыйга дип әйтергә кирәк шулай бит. Менә аннан соң юбилей бит әле ул нәтиҗәләр ясау белән бер вакытта әйтергә кирәк максатлар да куерчак. Менә нинди максатларыгыз бар тагын? Без менә әлеге максатларны нәкъ 1 июнь көнне Кремль территориясендагы узачак ялкын фестта тәкъдим итәчәкбез. Хәтта шул көнне балалар, безнең актив укучыларыбыз, сугыр укучыларыбыз җыелышып, үзләренең фикерләрен дә туплаячак. Аның өчен махсус вакыт бирелә безнең. Мәсәлән, 10:30-да башлана һәм 1 сәгать дәвамында шунда сессия булачак. Максатлар шунда да тагын тәгаенләнеп куячак. Әлбәттә, безнең көн саен, булмаса да ай саен инде яңа фикерләр, идеялар тулып тора. Ул заман таләбе, заман үзгәргән саен һаман яңалык тора кирәк. Хәтта көтеп тормыйча алдан фаразлап, алдан күреп тә әзер булырга кирәк. Шуның өчен традицияларны әлбәттә саклап, белеп аларны, тик менә киләчәкне күреп, киләчәк өчен эшләргә без һәрвакыт әзербез. Ничек без алга таба үсәчәкбез, ансы инде без аны башладык дип әйтергә мөмкин. Ул әлбәттә мультимедиа рәвештәге контент җитештерү. Шул әйткәнемчә бик пафослы яңгыраса да, балаларның үсмерләрне берләштерә торган бер үзәк булып торачак ялкын. Анда һәркем нинди кызыксынулары бар, нинди иҗат белән шөгыльләнергә тели, үзләрен ничектер сынарга теләгән һәркем катнаша ала. Аның өчен без мөмкинлекләр тудырырга тырышабыз. Ул инде күбрәк медиа өлкәсе булса да, без инде шул ук IT юнәлешендә күпмедер күләмдә күзәтеп, өйрәнеп барабыз. Финанс өлкәсенә дә кызыксынып, анда да кирип карарга тырышабыз. Булдырылганча. Бүтән кешегә дә безнең ишекләр ачык. 1 июньдә менә без күрсәтергә телибез инде ялкынның менә шундый зур гаилә булуын. Әлеге гаиләдә ялкынның тугры укучылары һәм булачак яңа укучыларыбыз да булыр дип уйлыйм. Сүз уңаеннан менә аны оештырырга безгә дусларыбыз, алдынгылар хәрәкәте зур ярдәмче булып тора. Алар менә районнардан автобуслар белән командалар киләчәк. Анда менә 5000-нән артык бала катнаша. Нәкъ менә ялкын аудиториясе. Бу чын мәгънәсендә зур бәйрәм була шулай бит. Бу иң масштаблы чара.
100 жылда ялқын ойыштырған тағайын ең масштаблы шара, бәлки әлі Қазан көлемінде де ең масштабларының бірісі болар. Бұл шынапта әлі аның күні де шулай тура келді, 1 июнь. Шүкір рәйісіміз Рүстем Нұрғалиұлы Миниханов хуплады. Әлгі фикірді менің тәқдим еткеш ризалық берді. Аның ярдәме булмаса, аның хуплауы булмаса, бәлки клип та шықмаса, шуңа күрә аңа тагын бер тапкыр зур рәхмәтләребезне әйтәсем килә. Аның кунаклары да көтәбез әле без. Менә бит. Алла берсә килер дип уйлыйбыз. Шуңа күрә үз күзләре белән күрер андагы зур шараны. Әйтеп торам, анда бүтін яқтында тулаштарға тырыштық. Менә әйткәнемчә, ялкын ул күп сфераларны күзәтә, күп сфераларда үзен қызықлы язмалар белән укучыларга тәкъдим итә. Менә анда безнең дусларыбыз да урын алачак. Анда спорт уеннары, бәләкәйләр өчен куык кабарту зоналары, алар да кирәк, чөнки анда бәләкәй балалар да булачак безнең. Туристлар булачак. Һәркем өчен кызыклы зона әзерләнгән. Спорт уеннары әйткәнемчә, кулинария буенча, бию, зур сәхнә эшләп торачак көн дәвамында. Анда инде төрле җырчылар чыгыш ясаячак. Анда үзебезнең балаларыбызны бүләкләр котлау булачак. Ветераннарыбызга 100 еллык уңайына бүләкләр әзерләдек. Ансы да булачак. Шигырь уку, ачык микрофон булачак. Һәм көн дәвамында командалар квест уенында катнашып, ахырдан әле истәлекле бүләкләр дә алып китәчәк. Бу мин аны дулкынланып көтәм һәм безнең ышаныч акланыр дип уйлыйм. Әле әйтә алмыйм никадәр дәрәҗәдә бу зур дәрә. Без аны узгач әйтә алачакбыз дип уйлыйм. Икенче көнгә менә уф дип карагыз әле, инде зур шара булды дип әйтергә язсын. Амин. Тырышабыз, шуның өчен Һәм тырышабыз. әлбәттә инде безне карап утыручы тамашачыларны да чакырып калабыз, шулай бит. Сүздә юк, Кремль территориясе һәркемгә ачык. Без үзебезнең бәйрәмгә, ялкынның 100 еллык юбилей уңаена оештырылган Ялкын фестка һәркемне чакырып калабыз. 10ннан алып 6-га кадәр Кремль территориясында төрле мәйданчыклар эшләячәк. Рәхим итсеннәр. Рәхим итегез. Илназ әфәнде, менә шуның белән тапшырыбыз инде ахырына да якынлашты. Без сезне ихлас күңелдән Ялкын журналының 100 еллыгы белән котлыйбыз һәм бар тик уңышлар телибез. Бәйрәмегез гөрләп бетсен һәм һәрбер тамашачының күңеленә хуш килсен. Сау булышабыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Зур рәхмәт сезгә дә. Сау булыгыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, инде бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.